Алар да сәҗдә әһелләреннән бердән бер Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылучылардан алар да булсалар иде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм заманында ураза тотканда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына ике хатын кыз килде һәм ике хатын кыз Пәйгамбәрбезгә улабыз дип ураза тотып булмый, Безгә авыз ачарга рөхсәт итәле дип шулай зарланып килделәр. Бик хәлсезләндәр инде көн ахырына. Хәм Расулулла саллаллаху алейхи ва саллям боларга шулай эшләргә кушты. Бу ике хатын кызга ике саутта су бирегез һәм бу ике хатын кыз үзенең ашаган ризыкларын кысып чыгарсыннар. Су бирде дә һәм алар ди су эшип үзенең үзләренең ашаган ризыкларын кысып чыгарсыннар дип әмер итте. Балар икесе дә су ичтеләр, су ичкәннән соң ашаган ризыкларын кысып чыгарганнан соң берсенә иткисәге чыкты, кан белән шундый куе бер кан белән икесене икенче хатын кызын нәкъ шулык вакыйга нәрсә чыкты, кысып чыгарганнар. халык моны инде бик халыкның инде исе китте, нәрсә булган бу? Расулулла саллаллаху алейхи ва саллям буларга булай дип әйтте халык кайынды. Менә ди бу ике хатын кыз ди. Алла ризалыгы өчен инде алар ураза тоттылар. Тыелган ашауларын, ашамаганнар суларын эшмәгәннәр, яқылны кылмаганнар, ләкин ди алар харам булган эшләрне тыелган булган эшләрне, макрух булган эшләрне алар барбер ураза тоткан килеш аларны кылдылар, эшләделәр ди. Менә бу ди аларның чыккан итләре, каннары ди, алар ди бер-берсе белән ялгыз тиге утырып аларның сөйләшкән гайбат сөйләгән халык кешеләренең итләре дип әйтте. Икесе бергә сөйләшеп, тигесе турында монысы булай эшләде, тигесе монда барды, монысы тигендә эшләде, тигесе монысы булдымы, булмадымы, Менә шулай Рамазанда вакыт уздырып, сөйләшеп, буларның бөтен нәрсәләре менә шулай булды. Шуңа күрә мөхтәрәм газиз дин кардәшләр, менә шушы якынлашып килүче Рамазан аенда инде ул бик безнең өчен, һәрбер мөселман өчен, мөселман умматы өчен бик зур көтеп алынган ай менә шушы Рамазанның әһәмияте турында, Рамазан аенда нәрсәдән сакланырга, Кирәк икән иң мөһим әйберләр турында инде берничә сүз алып барсак, шушы җымгада безгә баршабызга да инде бик файдалы булыр дип уйлыйм. Менә иншалла җәмәгать Рамазан ае айына кадәр санаулы көннәр калып бара. Иншалла ул килеп җитәр. Инде Рамазан ае кемнәндер өчен ул көтелгән ай, кемдер аны көтеп тора, кемнәндер кемдер ишин инде ул көтөлмәгән Рамазан айы турында бик күп сөйләгәне бар менә шушы минбарлардан. Сез аны үзегез дә ишеткәнегез бар. Күп китаплар язылган Рамазан айы турында күп вагызлар тыңлыйсыз, күп нәрсәләр карап торасыз, бүтән нәрсә инде китап язмаган китап калмады инде Рамазан айы турында. Бүтән китап шул фазилет белән тулган, әмма шуны укып та, шуны тыңлап та без үзбзгә берер инди faайда күрөкмеәки юma Күпме уыйбыз күпме тыңыйбыз файдасы бар икән jakәки юҡ микән тыңған арбыздан уҡыған арбыдан уҡыыдығы ишеттеп инде Алға кі рамазан ayı тонда беләбез нәрсә эшләргә ярамай нәрсә ошарға ярамай нәрсә эшләргә ярыый б bütün нәрсәнес бөтен нәрне беләбез инде улрамазан ып жәғәт ул бик шундай Искит ой деп айтасын килә. Ул менә күнөтүнү үйләрне шундый ураза тоткан кешегене белгән шундый менә җылылык белән кешенең йөрәкләрен, кешенең күңелен ихласлык белән мәчетләрне Рамазан ае халык белән тутыра. Менә Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayette As-sawmu fe innehu li ve ana ajzi bi Bu indi bir zor hadisinin indi bir eleşi etesim kile Hadiste nesa hadiste nesa söz baradırı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem işlegen gamel için kubme әйткән иде. Анда хадисның башында, ягъни кеше кешенең һәр бер гамәле үзе өчен, һәр бер гамәле өчен уннан алып 700гә кадәр савап булачак дип әйтә. Уннан алып 700 хәдәр. кадәр. Бирәне сәшләдең, Аллаһ Таала кешенең ни кадәр ихласлы килеш ул гамәлне эшләгәч, Аллаһ Таала мине әҗир савап яза. Я унны язып куясың, яки Унна нартык 700 га савап язарга мөмкин. Хам хадисте әйтелі, «Илля саум уразадан тұш» ди, уразадан башқа дей, «Фә инна хули ураза» дей, ол менім үшін, хам аның савабын дей, мен өзімді өзім берешек, мен әжір савабларын өзім түлейм дей бәйті Аллахы Тағалі. Мені не үшін Аллахы Тәлі уразаны мен әшілой айырым бір ғибәдеткі құйды. Мені ең бірінші, ең бірінші нәсі әйтірге керек, Менә ураза ул шундый бер айрын бир гыйбадат, шушы гыйбадат белән бер кеше дә э бутан э яни тарихта бит инде бер халык кыяшка табына, икенчеләре агачка табына, өченчеләре анда айга табына, дүртенчеләре анда шәшәккә. Менә ураза белән бер кеше дә э гыйбадат кылмады müşrikler, kırbanın şalganlar, sadakasın birgenler, lakin birisi de mene şulay bir kimge de e, uğraza tutup hamel kılmağınlar, uğraza müşrikler. Uğraza ul fakat Allah rizalığı için mene kılınan bir gıybet et. Elikten bitiğinin Kırbanlar şalabanda şu şu ağaçtan işlenen üzler yasağın itlerin kitirip, onlardan yerden sıra bir gelene, o no, razı bilin, bir sevi ibadet et Allah subhanahu ve teala gelene. Hacda kılhanlar şuna yok, tırlı tırlı ürünlerle. birincisi, yani o Allah Allah İkincisi, Adam balası bilən, Адам баласы хәм Allah арасында яшертн шундай бир сир шикели ғибадат. Хатта гәмәлләрне язывушы фәришталәр дә кешенин күңелендә нәрсә қойны, нәрсә уйлый, даже фәришталәр ураза ишин савап яза алмыйлар. Чинки адам баласы ураза тотта безнең алдыбызда ол ашамасқа мөмкин, иге хайтыга шараха даны башырга мөмкин. Тәкъвалык кына ашау Шуңа күрә менә бу сырны хәтта савап язучы гамәлләребезне язучы фәриштәләр дә белми. Мысы икенчесе, өченчесе шулай ук ураза тоту ул кешегә фәриштә сифатын бирә. Фәриштә ашамый, фәриштә эшми, фәриштә гыйбә фәриштә яхынлык кылмый, ураза тоткач адам баласы фәриштә шикелле. Алла ризалыгы өчен ураза тота. Ураза нәрсе белән тагын Индияның үзенчәлеге. Менә без намаз укыйбыз, әмә ха, менә безнең җомга 12-дә башлана, яртыда бетә, ярты сагать менә әмә. Идә намаз укыганда, икендә бандә илә, икендә менә самандә безнең намаз укыйбыз, безнең 5 минут булырга мөмкин, тиз-тиз укысак 1 минутта була мөмкин кай вакытта. Закятны түлибез, акча булса инде ул түлибез, акча булмаса түләмибез, акча булса һәр елны түлибез закятны. Хаҗны бөтенләй гымырга бергене калабыз. Қымрага бір хаш мүмкінчилик болса. Я мина ураза, ол шун ги гайбадад, ой давамында Аллах ха талар бізні тарбиялий, ниши каңа яқын болырга. Ой давамында Аллах ха талар, хар елні болау. Хар елні Аллах ха талар бізні мэшуи тарбиялий. Аллах ха талар га буйсынарға ирэта ураза. Хам, фазилетлер, еш айбірні айттим. Әле бу мин тапкан әйберләргене минем сүзләрем түгел, бу халлимнарның әйткән сүзләре. Хәм алар шулай ук оразат тотучыларны мәнэ эш төркемгә бүлгәннәр. Ул ул бүленү дәрәс мәдрәс түгелме, ләкин шундый фикер бар. Оразат тотучыларны эш төркемгә бүлгәннәр. Беренче төркем ул ашоудан, ашоу ишедән, җенсе мөнәсәбәтләрдән туелган кешеләр ураза тотучылар бер төркем. Икенче төркем ул да булса шулай ук ашау ишүдән, ризыктан, яхынны кулыдан тыелган һәм бүтән харам һәм макрух булган гамәлләрдән тыйылған кешеләр, гайбат сөйләми ялған ялган сөйләми яхшы уйлап, фикерләп, тыныч кына йөргән кешеләр. Мысы икенче төркем һәм өченче төркем алар үзләренең бүтән уй фикерләре белән Ой фикерләре белән Аллаһ Хәтә гәлә безне һәр вакыт күрә һәм ишетә дип ураза тотучылар. Алар үзләренең җанлары белән эшке халатлары белән ураза тоткан кешеләр. Менә без кайсысына керәбез? Без бүтәне без монда минемчә беренче төркемгә тошна керәбез инде. Ашамый без, эшмей Ләкин бу минем фикерем генә, э, менә икенче төркемгә әзерәк авыррак керәгә. Гайбәт сөйләмичә,

Ниндей мақсат мен ашымызсың біз? Ашлықтан аш қалмасқа деп, өзі бізді қанағаттандырар үшін һәм ашлықтан ашыбыз. Яғни өзі бізді қанағаттандыру һәм ашлықты тыю ішлерге керек. Хал болсын деп. Мына біздің мақсатымыз. Һәм оразада да шулай жоқ. Біздің мақсат Алла Тағалаға жақын ярға, жақын боларға. Хан біз неше шушы аның тірлі-тірлі формалар була. Менә бу ашау ишү ул шулай ук шулай Аллаһ Таалядан уразаның менә без ашамыйбыз, эшмейбез, бу уразаның тышкы ягы гына. Менә дөньяда бит ни бик күп кешеләр ураз бик күп кешеләр ашамый, эшмей Рамазан аенда, ләкин шуның белән дә бергә әллә нәрсә эшлиләр. Әллә инде харам әйберләр, сүгенәләр, тарткан кешеләрдә беләм, тарталар.

бар. Ни қадар ураза тотучулар бар дей, тик аларның ди уразалы, уразалары бар тик аш турудан Алар фақат аш туралар ди. Бик көп ди ураза тотучулар, ләкин аларның уразалары фақат аш турудан гына. Имам Муджахид әйтте, гыйбаттан һәм ялған сөйләүдән сақланған кеше аның уразасы бузылмасын. Ялганнан һәм гайбеттән тыелган кеше аның уразасы бозылмас ди. Һәм Аллаһ субхана ва таала бит инде Куръанда үзе әйтә, менә бер аят бар әле Бакара сүресендә: "Бисмиллаһир рахманир рахим, я йухаллазина ааману кутиба алейкумус-сиям" Яни Аллах Таала э иман китергән бәндәләр сезгә ураза фарз кылынды. Ураза татыгыз, лагаллакум бәлки Тәкуа боларсыз ди Аллаһ Таала. Аллаһ та әйтми, ораза тотсагыз тәкуа боларсыз 100%. Аллаһ Таала үзе әйтте, ораза тотсагыз лагаллакум бәлки бәлки сез тәкуа боларсыз. Яни Аллаһ Таала 100% гарантия бирмей ораза тотканнан соң, менә 29-30 көн тотканнан соң кеше тәкуа булыр. Кеше ораза тотар да, аш булыр да, тиешле нәтиҗәгә ирешә алмас һәм тәкуа булмас. Шуңа күрә мөхтәрәм газиз дин Рамазан ае килеп җитә иншааллах. Менә шушы Рамазанда тиешенчә менә безнең уразабыз Аллаһ Тәгаләгә якын аю нияте белән тиге гайбат силәп, тиләстә нәсә эшләп, машарлыклар эшләп безне менә шулай тиге ике хатын кызның уразасы шикле буш булмаса иде. Инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллам бу дөньядан китүенә хәзер ничә гасыр узды. 14 гасыр узды. Без менә шушы җирлектә, шушы җирдә э яшәгән шушы җир без яшәгән җиргән нигезләр корган инде күп э күп нәрсәләр күрде. Без җиргән җирләр күп язмышлар күрде. Менә безне бөтенебезне җисақ бітін бізді жийсақ та, бізді тэквалыкны алсақ, Аллах хаталян куркудан алсақ, хам уткен гасырлада га яшаган бізден дэ тэквара кішілерні алсақ, бізден хорағанда Аллах хаталяя якун булаң кішілер алар инди хазир dünyada дыньяда. Алар хазир дыньяда юг, джаман, чоан күре, агер шул кішілерні хазир Хабердан тұрғызсақ, аларны біргіна хиялы болар еді. Эх, тағын бу дүнияға кире қойтып, Рамазан айын кейшінші тұтсам еді. Аларын қиялары шул болар еді болейм. Әгер де аларға тағы мүмкіншілік беріп, әбізге Аллах әтәлінде мүмкіншілік бе иншалла бере, шушы Рамазан айын бізге инде. қаршы аларға насиб айласын, мүнә шулай ел дәвамында еріп, тіл эшләп инде. Исте безге кулган тузанны Рамазан айында сүркип, тишәр инде, шис тартып, Аллаха таала кашына шиста, яңа туган бала шиклен инде шис тарынып, Аллаха таала яхим булып инде килеп басарга Аллах таа масиб пелясайды. Баракаллаху аляна ва алякум фил-кур'ани азим ва наф'ана уйяку бинаяти хаким иннаху хуроф, фурахим ал-джавад ал-карим самиу